إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, хөрмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Субханаху ва Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннарысын сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ". Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның фарызларын, әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан тыелыгыз, ерак торыгыз. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үзегезнең динегезне, үзегезнең тақвалыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Аллаһ Раббыбызга мең шөкрләребез, шөкр ва рәхмәтләребез булсын, газиз кардәшләрем. Иншалла ул безгә шушы елның да изге Рамазан айларын күрергә әлхәмдүлилләh насип итә. Санаулы көннәр калды. Аллаһының изге кунагы шушы җир өстенә аяк баса. Шагбан айының ахыр кичләрендә, ахыр көннәрендә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларын җыеп, аларны шушы киләсе кунак белән, изге Рамазанның якынаюы белән ул аларны тәбрикли, ул аларны сөендерә иде, ул аларны шатландыра иде, ул аларны канатландыра иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисендә килә. Ул үзенең сахабаларын җыеп, аларга мөрәҗәгать итте һәм әйтте: "Кад җаәкум Рамадан". Килде сезгә Рамазан айы. Шахрун мубаракун. Ул бәрәкәтле ай. Ул мубарак, Аллаһның бәрәкәте булган ай. Ифтарадаллаһу алейкум сияма. Аллаһ шушы айның уразасын сезнең өчен фарыз кылды. Туфтаху фиһи абвабул җаннah. Бу айда Җәннәтнең капкалары ачыла. Ва тугълaqu фиһи абвабул җахим. Һәм бу айда җәһәннәмнең ишекләре ябыла. Ва тугаллу фиһи шаятин. Һәм шайтаннар шылбырлар белән бугаулана. Фиһи ләйләтун хайрун мин алфи шаһр. Бу айда бардыр бер төн, ул 1000 айдан хәерлерәк. Аның дәрәҗәсе, шушы төндә кылган гыйбадәтләрегезнең савабы дәрәҗәсе 1000 айлык гыйбадәттән хәерлерәк һәм саваплырак булыр. Ман хурима хайраха кад хурима. Кем шушы айның хәерлелегеннән, шушы айның бәрәкәтеннән, шушы айның файдасыннан мәхрум калса, ул кеше мәхрум кеше диде. Ягъни бөтен хәерлелекләрдән мәхрум кеше диде. Менә шушы мөрәҗәгатен сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям "Кад җаәкум Рамадан". Килде сезгә Рамазан айы дип башлады. Һәм бу пәйгамбәрбезнең аларга булган мөрәҗәгате ул безнең бөтенебезгә булган мөрәҗәгат. Һәм ул безгә сөенештер, шатлыклы хәбәр, тәбрикләү булып тора. Килде сезгә Рамазан, сез исән саулар. Күпме кардәшләребез узган Рамазанда безнең белән бергә ураза тоттылар. Безнең белән бергә таравихларда тордылар. Безнең белән бергә ифтар кылып йөрделәр.
әмма ел әйләнәсендә аларның ризыклары киселде. Аларның ризыклары бетте, һәм Аллаһының үлем фәрештәсе килеп, аларның җаннарын Аллаһ янына алып китте. Һәм алар бу елның Рамазанын аларга күрү насип булмады. Алар бу елның уразаларыннан, бу елның кыямнарыннан мәхрүм калдылар. Шуңа күрә килде сезгә Рамазан, сөенегез, сез исән саулар дип пәйгамбәрбез өммәтен сөендерде. Кад җаакум Рамадан, килде сезгә Рамазан, сез сәламәт, ураза гыйбадәтен торгызырга кыдырәтлесез. Күпме, бигрәк тә өлкән буыныбыз арасыннан апаларыбыз, абыйларыбыз, әби-бабайларыбыз, бәлки аларның сәламәтлекләре узган Рамазанда ураза гыйбадәтен торгызырга җиткәндер. Әмма быел алар ураза тотарлык түгел. Бәлки аларның аяклары узган Рамазанда көчле булып, алар таравихларга килә алганнардыр, әмма быел аларның сәламәтлекләре мөмкинлек бирми. Алар авыру сәбәпле килә алмыйлар. Шуңа күрә кемнең көче, кыдрәте, сәламәтлеге бар икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сөендерде. Килде сезгә Рамазан, сез исән сау сәламәт диде. Кад җаакум Рамадан, килде сезгә Рамазан, сез иминлектә. Күгебез аяз. Әлхәмдүлилләһ, имин тормышта яшибез, мул тормышта яшибез. Сугыш афаты юк. Бүген җир йөзендә күпме илләрдә әле сугыш афаты. Алар безнең кебек бүген җомгада рәхәтләнеп, тынычлап мәчетләргә килеп утыра алмыйлар. Алар берничә көннән рәхәтләнеп, тынычлап, бер нәрсәдән курыкмыйча, иләреннән чыгып, тыныч мәчетләренә килеп, таравихлар укый, ифтарларда катнаша, тынычлап, рәхәтләнеп ураза тота алмыйлар. Кайдадыр бүген сугыш, каядыр зур милләтләр үзләрен әллә кемгә санап, кеше милләтле булган кардәшләребезне кимсетәләр, рәнҗетәләр. Күпме җирдә бүген сәхәрен ашым дисәң, сәхәренә ризыгы юк. Күпме илләрдә бүген әгәр дә дөньяның бер пишмагында гаҗәпләнәсең, кешеләр муллыкка, рәхәткә чыдый алмыйча, күпме ризык, күпме мал исраф була. Шушук бер үк җирнең икенче бер пишмагында без күрәбез, күпме кеше ачлыкка шешенә. Күпме кеше үзенең гаурәтен капларга бер чүпрәк кисәге таба алмый тилмерә. Шуңа күрә җәмәгать, килде сезгә Рамазан, сез тыныч тормышта, мул тормышта. Шуңа күрә бу безгә шатлык, куаныч булып тора. Килде сезгә Рамазан, шахрун мубаракун диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы айны сыйфатлый башлагач, иң беренче нәрсә диде? Билегез, бу бәрәкәт ае диде. Бу айда бәрәкәт. Шушы айның беренче секундыннан башлап, беренче минутыннан башлап, ахыр секунд, ахыр минутына кадәр Аллаһның бәрәкәтедер. Шуңа күрә бу айда намаз укысаң да ул намазыңа Аллаһ бәрәкәт бирә. Уразаңа да бәрәкәт бирә. Хәтта кайбер кешеләр кай вакыт барыбыз да борчылабыз, кайгырабыз, менә кешем җитәр микән дип, авыр булмас микән дип, көне буе ризык, судан тыелу. Ләкин ураза тота башлагач, үзең гаҗәпләнәсең. Кем ураза тоткан, аны белә. Аллаһ бәрәкәт бирә. Аллаһ җиңеллек бирә. Аллаһ көч бирә. Үзең гаҗәпләнәсең. Әгәр дә кай вакыт иртә белән ашарга өлгермәсәң, илә җитсә эшең бугырдый башлый, хәлең китә башлый, ашказаның авырта башлый. Уразада көне буе аш, Аллаһ бирә рәхмәтен. Аллаһ бирә бәрәкәтен. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу айның һәр мизгелендә Аллаһның бәрәкәте диде. Бәрәкәте диде. Шуңа күрә җәмәгать, бу айны Аллаһ безгә бирде бүләк итеп. Без бу айда күбрәк гыйбадәт кылсын өчен. Без бу айда күбрәк әҗр-савап җыйсын өчен. Без бу айда Аллаһның рәхмәтен тапсын өчен, Аллаһның җәннәтен тапсын өчен, бу айда гынах хаталардан төзәлсеннәр өчен, хәтта шайтаннарны Аллаһ бәйләп куйды. Тимәгез минем бәндәләремә дип. Чөнки аларга төзәлергә кирәк. Аларга миңа кайтырга кирәк. Аларга гынахларыннан арынырга кирәк дип, Аллаһ хәтта шайтаннарны хәлсез кылды бу айда. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә кеше бу айда төзәлә алмаса, сорау, ул тагын кайсы айда төзәлергә җыена?
Шайтаннар баудан шыққанғашма. Ауыл жерінде итне бәйдә тұтқаннан соң, кім көргені бар, итне шыққандырсаң не ішлей? Ол урам бойлап шаба башлай. Ол қоймаларға секірә, чөнки ол күпме тұрды шылбырда. Міне бір ай бойы алар шылбырда тұрғаннан соң, шушы алар шылбырда отыру белән файдаланып, әгәр дә син гынахларыңнан түзәлмәсәң, син Шәввәлгә чыккач түзәлмәкче буласың. Ол шайтаннарың бәйдән чыкканнан соң. Хәтта кайбер галимнәребез әйтә, Шәввәл айының 6 көн уразасының хикмәте ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә җибәрми безне? Тукта, ураза сөннәт уразасы булып тора 6 көн, шулай бит. Чөнки шайтаннар баудан чыккангач, алар кешеләргә ябырылалар. Кешеләрне яңадан аздырырга, аларның диннәрен зәгыйфләндерергә, аларны Аллаһтан ерагайтырга, һәм шушы вакытта син әле һаман уразада булсаң ди, сиңа җиңелрәк була дип кайбер галимнәр Шәввәлнең хикмәтен язалар. Шуңа күрә әгәр дә кеше бу айның бәрәкәтен файдаланып, монда түзәлмәсә гынахлардан, харамнарын бойда калдырмаса, ул кашан калдырырга җыена ул харамнарны? Әгәр дә Аллаһның рәхмәтен бу айда тапмаса, кайсы айда таба? Рамазанның бәрәкәтеннән кулланырга кирәк җәмәгать. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисенең ахырында, мөрәҗәгатенең ахырында бик куркыныч сүз әйтте. Кисәтте өммәтен, нәрсә диде? Мән хурима хайраха, кто лишился блага этого месяца. Менә кем бу айның хәерлелегеннән мәхрум калды? Кад хурима ди. Он лишенный ди. Ул мәхрум кеше ди. Ул мәхрум. Әгәр дә Аллаһ аңа Рамазанны тоттырып та, әгәр дә ул шушы айның хәерлелеген, бәрәкәтен алмаса, бу кеше мәхрум кеше диде. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр Җабир ибн Габдилlah тапшыра, бер вакыт Пәйгамбәрбез минбәргә менгәнендә, гадәттә ул 3нче минбәргә менә иде, 3нче баскычка, 1нче баскычка басты да амин диде. 2нче баскычка менде дә амин диде. 3нче баскычка басты да амин диде. Шуннан соң кешеләр сорадылар: "Я Расулаллах, 3 тапкыр амин дип әйттең. Ни өчен ди?" Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Беренче баскычка баскач, менгәч, миңа Җәбраил килде ди. Һәм дуга кылды ди. Кимдә ким Рамазан аена ирешеп тә гынахлары кичерелмәгән хәлдә бу айдан чыкса, ягъни бу айда яшәде, ураза, гыйбадат бөтенесе булып та, ләкин Рамазан киткәндә гынахлары кичерелмәде аның. Димәк, ул тырышмады. Димәк, ул көчен куймады. Димәк, ул Аллаһның мәгъфиратын эзләмәде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Җәбраил дуга кылды ди, Рамазанга ирешеп тә гынахлары кичерелмәгән кеше бәхетсез булсын дип әйтте ди. Мин аңа амин дип әйттем ди." Икенче минбәрнең икенче баскычына баскач, ул дуга кылды ди. Ата-анасының икесенең дә яки берсенең картлыгын күреп тә, аларга хезмәт итеп, ата-анасы аны җәннәтле итмәсә, ул бәхетсез булсын дип әйтте ди. Ягъни әти-әнисе олыгайган, ул бит әти-әни сәламәт булганда, сиңа акча биреп торганда студентка, синең вопросларыңны хәл иткәндә, машинаңны яңартканда әти-әни хакы түгел ул. Ничек инде ул әтиеңә рәхмәт әйтмисең? Ничек инде ул әниеңә рәхмәт әйтмисең? Бүтән проблемаларны хәл итә. Әти-әни хакы кайчан башлана? Алар үзләре синең балаң кебек булгач. Алар зәгыйфләнгәч, сиңа акча бирә алмый башлагач, синең вопросларыңны решать итә алмый башлагач. Шуңа күрә Җәбраил нәрсә дип дуга кылды? Әти-әнисенең картлыгын күреп тә, әгәр дә әти-әнисе аны җәннәтле итмәсә ди, ягъни әти-әнисенә хезмәт итеп, аларның хәйр фатихасын алып, җәннәтле булмаса, бу бәндә бәхетсез булсын дип әйтте ди. Димәк, бу бәхетле булырга недостоин бу, лаеклы түгел. Мин аңа амин дип әйттем ди. Һәм 3нче баскычка баскач, Җәбраил дуга кылды ди: "Синең исемеңне ишетеп тә кемдер сиңа салават әйтмәсә, ул бәхетсез булсын дип әйтте ди, мин амин дип әйттем ди." Шуңа күрә кая гына Аллаһның илчесе, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд кебек исемнәрне ишетсәгез, Пәйгамбәрбезнең исемен ишегездән саллаллаһу алейхи ва саллям дип аңа дуга кылыгыз. Чөнки ул безнең юлбашчыбыз. Без аны яратырга тиеш.
Безне тудырган әтидән, әнидән дә артык, әби бабайдан да артык, балаларыбыздан да артык без аны сөяргә тиеш. Үз-үзебездән дә күбрәк без сөекле пәйгамбәребезне сөяргә тиеш. Шуңа күрә кем җәмәгать Рамазанга ирешеп тә аның хәерлелегеннән мәхрүм калса, ул кеше мәхрүм диде. Рамазанның иң зур гыйбадәте фарыз уразасы. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я аyyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Эй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр яшәгән халыкларга да ураза тоту фарыз кылынган кебек, сезгә дә ул фарыз булды, шәт сез тақвалыкка ирешерсез диде. Шуңа күрә һәрбер мөселман, сау-сәламәт булган, балигъ булган, акылында булган һәрбер мөселман ва муслимәгә ураза тоту фарыз булды. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте илә ураза тотучыга иң күп әҗерләрне, иң күп савапларны вәгъдә итте. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Адам баласы нәрсә генә кылса да, ул гамәл үзе өчен диде. Һәм ул аңа уннан алып 700-гә кадәр әҗр ала диде. Ләкин уразадан башка. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ул минем өчен генә үзенең шахватын калдыра, минем өчен генә ризыгын калдыра, суын калдыра. Шуңа күрә әҗр савапны да аңа мин үзем генә бирәм диде. Шуңа күрә 700 белән дә шикләнмәй. Иншаллаһ, ураза тотуның әҗре һәм җәмәгать Рамазан аенда тоткан уразаның дәрәҗәсе, савабы шул кадәр күп. Әгәр дә бер кеше сәбәпсез, гызырсыз, ягъни авыру түгел, сәфәр түгел, ул әгәр дә бер көнне ашаса, Пәйгамбәребез Тирмизи риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кем сәбәпсез Рамазанның бер көнен ашаса, гомере буе ураза тотса да, ул көнен кайтара алмас" диде. Бар фикх китапларында каза кылу бар, каффарат дигән нәрсә бар, ләкин савабы, әҗре җәмәгать аның бүтән кайтмый. Ул ишканды поезд китте. Шуңа күрә Алла сакласын, уразаның безгә савабын ишкандырырга ярамый. Шулай ук уразаның Рамазан айының зиннәте булып тора. Аның бер матурлыгы булып тора, кичкырын мөселманнарның саф-саф булып тезелеп таравих намазларын уку, кичке кыямнарны уку. Әлбәттә, җәмәгать көне буе ничә сагать ризык һәм судан тыелып торганнан соң кичкырын хәл китә. Бигрәк тә ашагач йокылар килә башлый. Ураза тоткан һәркем моны белә. Менә шул вакытта рәхәтләнеп, кайтып, җылы ятакларыңа ятып, гырлый-гырлый йоклыйсы урында, әлхәмдүлилләһ, без китәбез Аллаһ йортларына. Без киләбез мәчетләргә. Һәм без сагать буе басып, хафизларыбызның артларында, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның китабын тыңлыйбыз. Аллаһ каршында кыям торып, аякларыбыз хәлсезләнә, ләкин без кайгырмыйбыз. Чөнки без беләбез, кыямәт көнендә әле 50 мең ел Аллаһ каршында басып торасы бар. Әгәр дә шушы кыямнарыбызны сыйфатлы итеп торсак, шушында ихлас булсак, бу кыямнарыбыз безнең кыямәт көнендәге кыямнарыбызны җиңеләйтәчәк иншаллаһ. Һәм Аллаһның рәхмәте, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кем дә кем шушы кыямнарга имам белән бергә килеп, ягъни кирип, ясту намазы белән бергә башлап, имам белән бергә чыкса, витрны укып, имам белән бергә чыкса, аңа төне буе намазда тору әҗре языла" диде. Шуңа күрә таравих җиткән сайын бөтенебез акыл сатабыз. Кемдер әйтә 20, кемдер әйтә 8. Безнең мазхабыбызда 20 рәкәгать каралган. Шуңа күрә мәчетләрдә укыла 20 рәкәгать. Ләкин кызганыч, мин Казанга килгәч шундый хәлне күрдем. Түбән Камада ул кадәр түгел. 8 рәкәгаттан соң ярты мәчеттә калмый. Булар кая баралар? Яки булар әйтәләр 20 рәкәгать ул бидгать дип. Булар Абу Ханифа күп мугалимнәрне узып, Умар ибн Хаттаб үткәртте шулай бит. Бөтенесен узып, яки инде булар бидгать дип әйтәләр, яки буларның кайдыр барасылары бар. Ләкин җәмәгать Түбән Камада бөтен мәчеттә яртысыннан күбесе заводта эшли. Танайкада, Шинныйда эшли. Аларның иртәнге 4-тә 5-тә автобус вакытлары китә. Шуңа күрә минемчә бездә монда иртәнге 4-тә 5-тә торып заводка китүчеләр әзрәктер. Ләкин мин ничә мәчеттә булдым, Казан мәчетләрендә яртысы да калмый. Булар кая баралар? Заводка баралармы? Түбән Камада чыгып китмиләр. Иң хәерлесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Имам белән башла, имам белән бетер" диде. Төне буе намаз укыган әҗр алырсың диде. Төне буе. Шуңа күрә сөннәт безне галимнәребез чакыра шуңа, имам белән башлап, имам белән бетерергә. Әгәр инде ниндидер сәбәбе булса,
4-тә торып заводка китәсе булса, бер сүз әйтеп булмый, без инде аларга каршы килә алмыйбыз. Шулай бит. Шуңа күрә җәмәгать таравих намазларына әзерләник. Пәйгамбәрбез Муслим риваятында килә, фарыз намаздан кала иң хәерле намаз төнге намаз диде. Төнге намаз диде. Һәм икенче бер хадисендә әйтте: "Мен қама рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min dambi." Кемдә кем иман белән Аллаһының савабын өмет итеп, Рамазанның уразасында Рамазан аенда кыям торса, аның элгәре кылган гынах хаталары кичерелә диде. Шулай ук җәмәгать Рамазан ае, ул Коръан ае. Аллаһ Тәгалә Рамазан аен искә алгач та иң беренче Коръанны искә алды. Шахру Рамадан диде. Бакара сүрәсенең 185-нче аятында Рамазан айы унзила фихил Коръан ди. Ул айда Аллаһның китабы Коръан инде ди. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Коръан диде. Рамазан айы ул айда Коръан инде диде. Алхамдулиллах, Аллаһ Тәгалә үзенең ахыр мөрәҗәгатен, бийек китабын, иң хәерле китабын Аллаһ Тәгалә иңдерде иң хәерле фәрештә аша. Карагыз, иң хәерле китап. Килде иң хәерле фәрештә аша, Җәбраил фәрештә аша, иң хәерле мәхлукка, сөйкле пәйгамбәребезгә. Коръан иңгән ай иң изге ай булды. Рамазан айы. Коръан иңгән кич иң хәерле кич булды. Кадыр киче. Коръан иңгән җирләр, Мәккә, Мәдинә җирләре иң изге җирләр булды. Коръан суларыннан иң беренче ишеп, Коръан тәрбиясен алган буын иң хәерле буын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Хәйрул куруни карни" диде. Иң хәерле буын минем буын диде. Сахабалар буыны диде. Шуңа күрә Аллаһның китабы кая була, шунда бәрәкәт, шунда изгелек. Һәм Коръан өммәте ул иң хәерле өммәт була. Ибн Габбас радиллаһу анһума тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә Җәбраил ди, Рамазанның һәр төнендә килде ди, һәм аңа Коръан дәресләре бирде ди. Рамазанның һәр төнендә килеп, алар Коръан укыдылар ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ул Коръан дәресләреннән Җәбраилдан Коръан алып шул кадәр җанланып чыга иде, шул кадәр канатланып чыга иде, сахабаларын Коръан укыгыз дип әйтә иде. Хәтта үзенең бер сахабасы Абдулла ибн Гамрга ул чакырды да әйтте: "Һәр 3 төндә бер тапкыр укып чык" диде. 3 төн сайын бер тапкыр укып чык диде. Шуңа күрә булды сахабалар 3 төнгә бер укыдылар. Булды сахабалар 7 көнгә бер укып чыктылар. Ягъни атнага бер мәртәбә укып чыктылар. Булды сахабалар 10 көнгә бер укып чыгалар. Без инде сезнең белән исән сау, таза, сәламәт булсак, бик каты сабыр итсәк, хафизны ой буе тыңласак укып чыгабыз. Шулай бит? Әле аны да тыңлый алмыйбыз. Шуңа күрә сахабалар шундый булдылар. Имам Абу Ханифа, Имам Шафиғи хәзрәтләре әйтәләр, Рамазан аенда көнгә 2 мәртәбә Коръан укып чыгалар иде. 60 мәртәбә ай буена Коръанны укып чыга торган булган Абу Ханифа, Имам Шафиғи хәзрәтләре. Шуңа күрә җәмәгать алар Коръанга бик якын булдылар. Һәм алар Коръан белән яшәделәр. Һәм шуны да әйтәсе килә, Коръан укуның хикмәте әлбәттә тиз күбрәк бит җыю түгел. Коръанның аятлары белән без хозурланырга тиеш. Шуңа күрә Коръан укыйсыз икән, алыгыз кыргызга тәфсир. Бүген татар телендә, рус телендә, башка телләрдә яхшы тәфсирләребез бар. Шуларны карагыз. Гади Фатиха сүрәсен укыйсыз. Рәкагат сайын карагыз аның мәгънәсен. Кул хуаллаһу фалак нас. Арттан бер 20 сүрәнең максат итеп куйыгыз тәфсирен өйрәнергә. Үзегез укыган, бүген имам укыган таравихта кайткач шуны укып карагыз, нәрсә турында сүз бара. Бу Бакара сүрәсе булды. Бу 14-нче җүз булды. 16-нчы җүз булды. Шуңа күрә җәмәгать бу айда Коръани Кәримгә якынайык. Ибн Габбас радиллаһу анһу әйтте: "Минем өчен Коръаннан ачык итеп бер сүрәне укуым ди, ашыгып тулы Коръанны укудан хәерлерәк" диде. Кай вакыт синең Коръанны тиз генә укып чыгуыңа карый, бер сүрәне укып, шуның мәгънәсен уйлануың күбрәк тәэсир итәргә мөмкин. Булды зур галимнәр төне буе Кул хуалланы укыдылар. Төне буе йокламады, Ихлас сүрәсен укыды. Кул хуаллаһу ахад. Аллаһу самад. Лам ялид ва лам юлад. Уйлайды шуны, фикерле, йылыйды, дуа кылайды. Төне буе Кул хуалланы укыды. Без кай вакыт хәзрәтләр, яшьрәк хәзрәтләр ашта Кул хуалла укыса, ничектер ят итеп карыйлар. Ничек Кул хуалланы гына укыдымы, менә тәбәрәкне укысын диләр. Булды галимнәр төне буе Кул хуалланы укыдылар. Зур галимнәр Коръанны яттан белгән. Ни өчен? Чөнки Коръанның 3тән бер өлеше диде, аның мәгънәсе. Шуңа күрә җәмәгать Рамазан изгелек айы. Бу ялкаулык айы түгел.
Күні бойы жықлап, түні бойы ашый торган ай түгел бу җәмәгать. Әйдәгез, штан бөрмәләрен тартып куйык. Ихласлыкларыбызны ныгытыйк, тырышлыкларыбызны җыйык һәм изге айда изгелек кылырга ниятлек иншалла. Нинди генә изгелек булмасын. Кемдер закатын чыгара, кемдер садакасын бирә, кемдер ярдәм итә. Әлхәмдүлилләh, бу айда көн сайын ифтарларыбыз була. Инде чатырларны әзерләдек, идәннәрне җылыттык, арт шәрифләрегез җылыда утырсын дип, әлхәмдүлилләh, хатын-кызларга да әзерлибез, инде көйлибез бөтен нәрсәне. Аллаһ разый булсын, безнең менә пешекчеләребез инде продукция килә нитә. Әле эштән бөрелеше дә көннәрнең тулмады. Кызганычка каршы, ләкин инде киләләр егетләребез. Без инде 550-600 кешегә дидек. Көн сайын иншалла өстәл әзерләнәчәк. Монда кергән первый, второй урысча әйткәндә җиләк, җимеш кергән, монда печеньесы да кергән, конфеты да, чәе дә кергән, монда официантлар да кергән. Берегездән да кастрюльдән ашарга алып йөрмәй. Артыгыздан җуып та тормыйсыз, шулай бит. Бөтенесен эшлиләр, монда бөтенесе кергән. Одноразовый савыт та кергән. Безнең килеп чыга, менә әгәр дә бөтен стандартный набор 90 мең килеп чыга, ул 160 сум чыга бер кешегә. 160 сумга мондый ризык ашап булмый. Өйдә дә алай чыкмый ул. Шулай бит кыйбатрак чыгара микән. Менә шуңа күрә кем булдырала, катнашыгыз. Кемдер 90 мең. Җиләк җимешне алып атсак 80 меңнеге дә бар. Шимбә, якшәмбе 5 меңгә арзанрак куйдык, чөнки кеше әзрәк килә. Безгә артык акча кирәкми. Мәчет аның белән байырга җыймый, әле бит күпме мәчетнең акчасы китте. Сезнең кунакларыгыз, чөнки сезнеке дип әйтәм, мәчет кунагы түгел ул. Кем ифтар кылдыра шуныкы, сезнең кунакларыгыз җылыда утырсын дип, ничә йөз мең акчабыз китте. Әлхәмдүлилләh, идәнне җылытырга. Менә шуңа күрә җәмәгать бу эш, монда зур эш башкарыла. Аллаһ разый булсын ярдәм итүчеләрдән. Шуңа күрә әйдәгез, йоклап ятмагыз. Кемнең бөтенләй акчасы юк икән? Менә без анда куябыз савыт, Алла бирсә, ифтарга дигән. 160 сум салыгыз шунда. Бер кешене сез ашаткан булачаксыз иншалла. Бер кешене әҗрен алырсыз, Алла бирсә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Бер кешегә авыз ачтырсаң Рамазанда, ул көне буе күп мураза тотып савап җыйса, сиңа шуның савабы була диде. Һәм җәмәгать соңгы игълан, иртәгә кем булдырала? Чөнки безнең хәк шул ремонт эшләреннән соң җыештырып бетерәсе бар. Сәгать 9-га өмә була. Кто завтра может нам помочь в 9:00 утром будет субботник, потому что надо сейчас все везде порядок наводить после ремонта и готовиться к месяцу Рамадан. Завтра в 9:00, иншаллах, будет субботник. Кто может, подходите, не стесняйтесь, помогайте, иншаллах. Субханакаллахумма бихамдик, шаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.